Ак буйлап сәяхәткә 3 сал кузгалды, китүчеләр, озатучылар шактый җыелган иде. Әлеге чара безнең районда инде күптәннән оештырыла. Суда йөзүне яратучылар Одиссеяны ел сайын көтеп ала. Кешеләр бер кашанда теге килмичә калган юк иде әле. Безнең Казаннан, Чаллыдан, Әлмәттән, Сарман бик нык актив катнаша шушы сплавта. Маршрут Ык елгасы буйлап Оска таба төшеп, Минзәлә районына кадәр дәвам итте. Чарада 40лап кеше катнашты. Бу инде менә дуслыкның, ниндидер бердәмлекнең бер күрсәткече, шуңа күрә мин аларга уңышлы финишка барып җитәргә, моннан бик күп эмоциялар алып, бик күп эшләрне алып, матур итеп кайтырга теләкләр теләп калам. Салларның төзелеше төрлечә. Кайбер елны литр ярымлы буш шешәләрдән дә ясаучылар була. Быел исә саллар нигездә мишкәләрдән ясалып, агач каркас белән капланган. Уңайлырак булсын өчен салларның берсендә хәтта диван бар иде. Үзенчәлекле су транспорты яр буена махсус йөк машинасында китерелә. Былтыр төзедек тә плотно. Улым белән былтыр шушы мероприятиедә катнаштык. Бик күңелле булды. Менә шуңа быелны да малайлар егетләр эндәштеләр дә. Быелны да шуңа катнашырга булды. Одиссеяга 4нче салда килеп кушылырга тиеш иде. Башына өлгермәү сәбәпле аларның катнашуы 2нче көнгә кичектерелде. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.